Шәһәребезнең Салават Күпере балалар бакчасына быел чын мәгънәсендә бәхет елмайды. 33 ел элек төзелгән мәктәпкәчә яшьтәгеләргә белем һәм тәрбия бирү учреждениесе капиталь төзекләндерү буенча республика программасына кертелде. Биредә 25 миллион сумнан артыклык эш башкарылачак. Бакча бинасының фасад өлешен матурлау эшләре инде ахырына якынлашып килә. Кышкы чорда җылыны яхшы сакласын, әҗәй көннәрендә бинада салкынча һава торсын өчен төзүчеләр иң элек заманча материаллар кулланып, стеналарны тышлап чыккан. Ә инде тышкы яктан бакча матур булып үзенә җәлеп итеп торсын өчен педагоглар да, әтиәниләр дә аның бизәлешен формалаштыруга үз фикерләрен тәкъдим иткән. Кыскасы, балалар бакчасы исеменә туры килеп, Салават күпернең барлык төсләрендә җыйган. У нас 8 входных групп. Безнең бакчага 8 кирү урыны бар. Алар барысы да үзенчәлекле итеп бизәлә. Янгын куркынычсызлыгы баскычы яңага алыштырылып куелды. Буларга өстәп сигнализация системасы да урнаштырыла. Бакча видео күзәтүгә куелачак. Бүгенге көндә төзекләндерү үткәрелүче балалар бакчасында канализация, салкын һәм кайнар су, җылылык системасы тулысынча алыштырылган. Җылылыкны исә тиешле күләмдә бирүне көйләү җайланмалары урнаштырылган. Электр челтәрендә яңартып, экономияле кулланылучы яктырткычлар куелган. Тагын шунысы бик мөһим. Беренче катта урнашкан барлык төркемнәр бүлмәләрендә дә җылы идән системасы киленгән. До этого моңа кадәр безнең бакчада сабыйларга җылылык һәм яктылык бүләк итик муниципаль программасы буенча тәрәзәләр түбә яңартылган иде. Яктырткычлар куелды. Территориябез асфальт белән түшәлде. Хәзер исә бакчабыз тулысынча яңарачак. Салават күпере бакчасында булганнарны яңарту гына түгел, кайбер урыннарын үзгәртеп кыруда планга кертелгән. Мәсәлән, өлкән төркемнәр өчен кабиналы юыну урыннары, ә беренче катта физик мөмкин мөмкинлеге чикләнгән балалар өчен санузеллар урнаштыру каралган. Моннан тыш, ике логопед кабинеты булдырылачак. Чөнки Салават күпере балалар бакчасы нәкъ менә сөйләмендә авырлыклар булучы балалар белән эшләү буенча махсуслашкан. Бакчаның ишек алды да үзгәрәчәк. Ә яңартылган бинаны тантаналы ачу август азагында булыр дип уйланыла.